Biz işlеген вакытта Татарстан радиосы birden bir радио иде. Ул әлбәттә һәр өйдә бар иде, теге чыбыклар белән кергән, һәммә кеше аны тыңлый, көне-төне, һәм инде шундый караш яши, радио әйтсә, ул дөрес була. Ул дөрес була. Һәм без бик тә җитди карый идек. Менә шул һәрбер сүзне дөрес итеп, матур итеп, тиешле интонация белән авазларны җиренә җиткереп әйтү, сүз басымнары, паузалар һәм башка хасиятләрен мөмкин кадәр тулы итеп җиренә җиткереп сөйләргә тырыша идек. Әлбәттә, сөйләмдә кимчелекләр бар икән, ул инде җанлы тормышта булып тора, әлбәттә, аның сәбәпләре күп төрле. Без аларга игътибар итәбез, төзәтәбез, алар белән әңгәмәләр уздырабыз, киңәшләр бирәбез. Менә мәсәлән, журналистлар безнең кулланалар ассызыклау дигән сүзне. Дөресен әйткәндә, татар телендә андый сүз юк. Урыста бар подчеркивание дигән сүз. Шуннан турыдан-туры под, ас дигән сүз бит инде, чөрквение теге сызу, чертит. Тәрҗемә иткәннәр, шуны калька белән тәрҗемә иткәннәр дип әйтәбез име. Менә фәлән чыгыш ясады, ул фәлән турында сөйләде, шундый бурычларны ассызыклады дип әйтәләр. Инде мин моның белән күпме көрәшәм, шалтыратам шунда ук. Юк бит андый сүз, бит әйтергә мөмкин иде. Менә шундый бурычларны искәртте, сөйләде, катгый итеп шул бурычларга игътибар юнәлтте. Авазларны әйтүдә кимчелекләр бик нык, кулакны тырный. Менә хәзерге яшьләрдә ул бигрәк тә, чөнки теге урбанизация дигән процесс бара бит инде, ягъни шәһәргә күчә баралар, авыллардан бигрәк тә яшьләр шәһәргә күчә баралар, шәһәрдә күрәсез күбрәк бүтән тел мөхите, һәм инде алар шул мөхиттә авылда камил белгән, саф татар телендә сөйләшкән шушы егетләребез, кызларыбыз да монда инде икенчерәк телгә талымсызрак карый башлыйлар. Һәм, һәммә, һәвәс, шәһәр дигән һәм башка бик күп сүзләребез әйтүдә кыенлык кичерәләр. Яки уа авазы бар безнең. Уа, вакыт, тавык, савыт, ни матур сүзләр. Шуны әйтәләр инде, вакыт, тавык, савыт, чөнки уа авазын әйтергә күнекмиләр. Бу инде телне шул кадәр бузу. Кимендә 2-3 яшькә кадәр, 4-5-кә киткәч, аннан соң баланың туган телдә сөйләшү өчен кирәк булган артикуляциясе, теге яки туган телебездә кулланыла торган авазларны әйтүгә җайлашып бетә, өлгерә. Һәм ул инде татар теленә хас булган авазларны камил итеп әйтүдә кыенлыклар кичерми. Әнә шул тавык икән тавык ди, савыт дигән савыт ди. Безнең шартларда рус авазларын, рус телендә генә булган авазларны әйтүгә күнегүнең бернинди кыенлыгы юк. Чөнки бала урамга атлап чыктымы, күбесенчә урыс теле мөхитендә кала. Өйдәге белән генә һич шикләргә ярамый. Өйдә дөрес итеп сөйләшергә, укырга, язарга өйрәтү билгеле бер дәрәҗәдә генә булырга мөмкин. Чөнки ярыйла ул ата-аналар үзләре телне камил белсә, күбесе бит аның профессиясе буенча име. Я инженер, я врач, я нәрсә, татар телен эшендә ул кулланмый. Шуңа күрә монда төп таяныч менә мәктәп булырга тиеш. Бүген инде, бүгенге хәл барыбызга да мәгълүм. Аны аңлатып торуның кирәге юктыр. Ләкин бөтенләй мөмкинлекләр юкка чыгарылды дип әйтеп булмый.
шактый гына без шигендек, ул шигенүләр мәгълүм. Менә мин бирәк тә әдәбият буенча кыскартылуга бик борчылам. Ни өчен дигән вакытта телнең яшәеше аның берсе халык телендә яши, икенчесе әдәбиятта. Һәм әдәби тел дип икән инде шул әдәби тел белән халык теленең синтезы аны тәэмин итә. Шушы тел нигезендә тутырыла торган әдәби әсәрләребезне укытуга вакытны күбрәк бирү бик мөһим. Менә безнең алга куя торган бурычларыбызның, якындагы бурычларыбызның берсе шул. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында, гаиләдә укытуга, өйрәтүгә без зур әһәмият бирдек. Шулай булырга тиеш. Өйдән, мәктәптә, югары уку йортларында. Ләкин тагын бер зур шарты бар. Татар теленең кулланылышы үсәргә тиеш. Тормышта кулланылышы. Бу бик комплекслы хәл ителергә тиешле. Монда дәүләтнең бу өлкәдәге сәясәте тел мәсьәләсенә уңай, телләр мәсьәләсенә дип әйтик, уңай бурылыш ясаудан башка була алмый. Без шуны эшләп бетерә алмадык. Ягъни татар телен куллану даирәсен мөмкин кадәр теләгәнчә, ягъни татар теле җәмгыятьтә тулы хокуклы булып яшәп китсен өчен аны кулланылышын киңәйтеп бетерә алмадык. Иң борчыган мәсьәлә әнә шул сөйләнгәннәрдән килеп чыга торгандыр. Халкыбызның киләчәген матур итеп күрү. Бәхетле итеп, тигез итеп, матур итеп, бүтән гамем шул.